Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһның рәхмәте белән без шушы тапшыруларыбызны дәвам итәбез. Менә бүген инде 26 Рамазан көне. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбызга барлык мактаулар, хамд вә сәнәләр, шушы айны ураза тотарга насыйп итте. Аллаһ Тәгалә кабул итсен иде, кабул итсә иде барчаларыбызның тоткан уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне кабул итсә иде. Менә бүген 26-сы, ягъни кояш баегач 27-нче кичә. Кадер кичәсе дип өмет итәбез. Әлбәттә, ул ахыргы ун көндә яшерелгән, ләкин ин өметле кичәләрнең берсе ул 27 нче кичә дип килә галимнәр сүзе буенча. Һәм инде анын турында без сөйләдек, аңлаттык. Һәм мусульман кеше һәрбер кичәгә дә ген шулай карарга тиешле, омтылырга тиеш, чөнки Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм вәгъдә итте гөнаһларны ярлыкарга, догаларны кабул итергә һәм 1000 ай гыйбадәттә үткәргән шикелле әҗер-савапларны әҗер-савапларда үткәрергә вәгъдә итте. Ягъни әҗер-саваплар бер, бер мең ай гыйбадәт кылган шикелле сиңа әҗер-савап языла. Шуңа күрә мусульман кеше тырышырга тиеш. Ни өчен тырышу турында әйтәм? Менә Ибн Раҗаб үзенең китабында Рамазанның ахыргы көннәре турында язганда, мисал өчен, шулай иттереп син бәрәңге саласын яки бодай саласын, үлчәп саласын. Бер капчыгыңны тутырасын, ике капчык тутырасын шушы чиләк белән, ун, ун литрлы чиләк белән. Ул намаз дагын шундый үлчәү дип әйтә. Кем шуны камил рәвештә тутырып, тутырып эшләсә, менә тутырып 10 литр икән ул, 10, 10 литрын тутырып эшли икән дип әйтә. Аңардагын шулай бирәләр ди. Менә син тутырып бирдең, сиңа тиешле хакны тутырып бирәләр, ди. Ә кем киметсә, ди, яртышар чиләк салып, әзрәген салалар икән, аның турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, ди, Вәйлүл лил мутаффифин, аллазина иза кталу галән наси ястауфун, ва иза калухум ау вазанухум юхсирун, диде. Ягъни газап булсын татфиф кылучыларга. Татфиф кылучылар алар үлчәүне үзләренә кирәк булганда тутырып алалар, ә башка кешегә үлчәгәндә киметеп үлчиләр диде. Шулай ук ураза дагы намаз шикелле ди. Һәм һәрбер гамәл дә шул микъдарда ди, шулай итеп үлчәнелә ди. Кем аларны камил рәвештә яхшы иттереп эшләсә, ул Аллаһның сөекле, хәерле бәндәләреннән булыр ди. Ә кем киметсә, ягъни һәрберсенең микъдары бар, шушыларны киметсә, ул инде шушы җөмләгә керә, ягъни татфиф кылучыларга керә һәм дөрес түгел. Ягъни кеше менә һәм ул анда әйтә, Оялмыймы, дип әйтә шундый кеше, кем үзенең шәһвәтен камил рәвештә ала, ди. Үзе теләсә, ашаса, җенси булсын, ашау теләге булсын, ягъни камил рәвештә шәһвәтләрен ала, ди. Әмма ләкин гыйбадәттә килгәндә, ул аны әйдә ярар, ярамаган тагы, ничек үтә, шулай иттереп кенә үткәрә, дип әйтә. Ягъни бу дөрес әйбер түгел ди. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, менә шушы вайлул лил мутаффифин аятында татфиф, ягъни кеше аның теге төп мәгънәсен әйттек без, үлчәүгә куйганда. Үлчәгәндә килоларны яки литрларны киметеп үл салу, кешегә салып биргәндә. Бу харам динебездә. Әгәр дәген дөнья эшендә болай эшләү харам булгач, ди, диндә дәген ул харам дип әйтәләр. Ягъни дин эшендә, ягъни син гыйбадәтне Аллаһ Тәгалә синнән гыйбадәтне камил рәвештә таләп итә икән, син аны камил рәвештә эшлә. Әгәр дә киметсән, савабы дагын кими. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фавайлул лил мусаллин аллазина хум ан салатихим сахун." Үкенеч булсын, газап булсын намаз укучыларга. Ләкин нинди намаз укучылар? Алар ди намазларында гафилләр ди. Намазларында игътибарсыз, ди. Намаз эчендә генә түгел, намазның тышкы рөкеннәренә, шартларына, тәһарәткә, вакытына, ягъни вакытына игътибар итми, намаз вакытын үтеп китүгә игътибар итми, кояш чыккач иртәнге намазны укуга салкынча карый, ягъни күңеле дә генә әрнеми, борчылмый, намазларны җыеп укый. Менә болар, әлбәттә, кимчелек, зур кимчелек. Һәм без динебезгә, әгәр дә генә теләсәк, әҗер-савапны кыямәт көнендә камил рәвештә алырга, Аллаһы Тәгалә кушкан таләпләрне дә генә җиренә җиткереп үтәргә тиешлебез. Шул вакытта камиллек булачак. Шуңа күрә, әлбәттә, һәрберебез хаталы, һәрберебез кимчелекле, ләкин бу ноктага дагын игътибарны итәргә кирәк. Шуңа күрә уразага нинди катнашы бар анын? Әйе, уразага анын камил катнашы бар, ураза дагын ул камил рәвештә булырга тиеш. Шул ураза тоткан вакытта харамнардан тыелу, теләсә нәрсәгә карамау, теләсә нәрсә тыңлап үткәрмәү, ягъни фәкать уразанны саклау, тиешенчә гыйбадәт кылуп үткәрү тиешле. Шунын өчен, шунын өчен менә шушы мәсьәләгә тукталдым. Аллаһ субханаху ва тааля барчаларыбызга әҗер-савапларны камил рәвештә алырга насыйп итсә иде. Аннары, әлбәттә, ул да булса дога. Дога, ягъни Аллаһтан кабул итүне сорау. Чөнки без гыйбадәт кылабыз, ләкин кабул итүче Аллаһ Тәгалә. Белмибез, безнең гамәлләребез кабул буламы, юкмы. Борынгылар бик куркалар иде. Кабул булмаудан куркалар иде. Ягъни гамәл кылалар иде һәм кабул булмаудан куркалар иде. Коръәндә дәген Аллаһ Тәгалә әйтә, Ю'туна ма атау ва кулубухум ваҗиля. Алар сәдака бирәләр, ди. Һәм аларның йөрәкләре борчыла, ди. Кайгыра, ди. Шуннан Аиша радияллаһу анха пәйгамбәребезгә әйтә, Я Расулулла, ди. Я Расулулла, ди. Бу кешеләр гөнаһ кылучы кешеләрме әллә дип әйтә. Бу кешеләр гөнаһ кылучы кешеләрме ди. Ягъни борчылалар. Шуннан соң пәйгамбәрбез әйтә, "Я Расулулла, я Гайша" ди. Юк, алар гөнаһ кылучы түгел ди. Алар изгелек кылучы кешеләр ди. Ләкин алар изгелек кылгач, борчылалар, кабул булыр микән, юк микән дип. Ягъни менә бу борчу дагын булырга тиешле. Ягъни Аллаһ Тәгалә гадел. Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле, рәхимле зат, әмма ләкин кеше камил рәвештә тырышырга тиешле. Әйдә ярар дип, гамәлен әйдә ярар дип башкарырга тиеш түгел. Чөнки безнең гамәлләребез кире безгә кайтачак. Гамәлләребез кире безгә кайтачак. Аллаһ Тәгалә кирәк түгел безнең гамәлләр. Аллаһ Тәгалә аны безгә кире бирәчәк. Менә синең гамәлең. Намазын, уразан. Хәтта шундый бер мисал китерәләр. Бер кеше лаеклы ялга чыгарга җыена. Шуннан соң җитәкчесенә гариза язып килә, мине азат итегез, мин лаеклы ялга китим, ди. Шуннан соң җитәкчесе әйтә, бу төзүче була инде. Менә монда бер урын бар дип әйтә, шунда бер йорт салырга кирәк, ди. Менә шушы йортны салып бетерсән, китәсен дип әйтә. Шуннан соң бу кеше тиз генә салырга тотына. Әлбәттә, тиз салганда игътибар итми, сыйфатына да кайбер кимчелекләр дә китә. Чөнки моның максаты инде бу ахыргы көннәрен эшли, тизрәк эшләп бетереп китәргә лаеклы ялга. Тиз-тиз генә эшләп бетерә һәм күпмедер вакыттан соң килә, менә синең кушканны үтәдем, төзеп бетердем шушы йортны, ди. Менә анын ачкычлары, сиңа әзер йорт, дип әйтә. Шуннан соң теге җитәкче ачкычларны ала дагын һәм бу кешенең кулына тоттыра. Менә бу безнән сиңа бүләк, ди. Ягъни менә бу йорт, син салган йорт, син, безнең эштән сиңа бүләк, дип әйтә. Шуннан соң теге кеше чыга дагын башын тота. Ник мин болай эшләдем микән дип, ник начар итеп эшләдем микән дип уйлый башлый. Менә бу бер мисал нәрсәгә? Ягъни без дә гыйбадәт кылабыз, сәдака бирәбез, ураза тотабыз, намаз укыйбыз. Алар безгә кире кайтачак. Кире кайтачак. Менә шушыңа күрә Аллаһка без нинди гыйбадәтне җибәрәбез? Нинди, нинди рәвештә гыйбадәт кылабыз? Һәр кеше уйласын иде. Камиллеккә җиткерергә, сыйфатлы итеп гыйбадәт кылырга. Шуңа пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Мугаз ибн Җәбәл радияллаһу анһу исемле бөек сахабага әйтә, "Я Мугаз, ди, намаз ахырында, ди, Шушы доганы әйтергә онытма, дип әйтә. Аллаһумма а'инни галя зикрика вә шукрика вә хусни гыйбадәтик. Я Раббым Аллаһ, ярдәм ит сине искә алырга, зикр итергә. Һәм сиңа шөкер итергә. Һәм сыйфатлы итеп гыйбадәт кылырга ярдәм ит, дип әйтә. Хуснул гыйбадә. Сыйфатлы, яхшы иттереп гыйбадәт кылырга ярдәм ит, ди. Ягъни Аллаһнан килгән тәүфик. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә насыйп итә икән, ярдәм итә икән, бу бик зур бүләк. Шуннан өчен менә шушы ураза бетте, әйе. Уразаның санаулы көннәре калды. Ләкин безнең гомеребез бар. Биш вакыт намаз бар, нәфел уразалар бар, башка төрле гыйбадәтләр бар. Менә шушы гыйбадәтләребезгә игътибарлы булсак иде. Хәзер инде, иншалла, дәреснең икенче өлешенә керәбез. Ул да тәфсир һәм э, бүген иншалла Аллаһ насыйп итсә, кыска сүрәләрнең берсе ул да булса Наср сүрәсе. Наср, Ан-Наср сүрәсе. Мәдинәдә иңгән сүрә өч аяттан тора, безнең Кәүсәр сүрәсе өч аяттан тора һәм шушы Наср сүрәсе өч аяттан тора. Бу Наср сүрәсе Мәдинәдә иңгән, ягъни әле без әйтелгән сүрәләрдән барысы дагын Мәккәдә иңгән иде. Гомуми кыска сүрәләр алар Мәккәдә иңгән сүрәләр. Менә бу Наср сүрәсе ул Мәдинәдә иңгән һәм иң ахыргы камил рәвештә иңгән сүрәләрдән санала. Ягъни камил рәвештә иңгән иң ахыргы сүрәләрдән санала. Менә бу сүрәдә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә җиңү турында әйтә. Сиңа җиңү киләчәк ди. Аллаһ Тәгалә сиңа Мәккәне ачачак ди. Мәккә ачылгач, кешеләр төркем-төркем дингә килә башларлар дип әйтә. Шуннан пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә үзен мактарга куша һәм истигъфар кылырга куша. Менә шушы сүрә турында Ибн Габбас радияллаһу анһу әйтә. Аның вакыйгасы була, ягъни Гомар радияллаһу анһу сахабаларны җыя, сахабаларны җыя һәм бер мәҗлестә утырганда әйтә, Ягъни Ибне Габбас әле ул яшь кенә егет була, яшь кенә егет. Һәм кайбер олы сахабалар әйтәләр, ник син шушы яшь малайны үзеннең мәҗлесеңгә кертәсен дип. Ягъни безнең дә аның шикелле балалар бар. Аның хәтлек безнең дә балалар бар. Ник син аны сайлап алдың, башкалар арасыннан шушы егетне безнең янга утыртасың дип әйткәч, шуннан соң Гомар радияллаһу анху сорау бирә аларга. Иза җаа насруллахи вәл фәтх дигән сүрә турында нәрсә әйтәсез, ди. Шуннан әйтә башлыйлар, Аллаһ Тәгалә, ягъни тышкы тәфсирен кылалар инде. Әгәр дә җиңү килсә, Мәккә ачылса, кешеләр дингә килсәләр, Аллаһка истигъфар кыл, тәүбә ит. Шушындый мәгънәне әйтәләр. Шуннан ахырдан сорый Ибн Габбастан. Абдулла ибн Габбастан сорый, Ибн Габбас, ә син нәрсә әйтәсең, ди. Шуннан Абдулла ибн Габбас радияллаһу анху әйтә. Бу сүрә ди, пәйгамбәребезнең зур вазыйфасы тамамлауга бер дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә искмәр искәрмә итеп китерде, ягъни аңлата, синең вазыйфан тамамланды. Хәзер син Аллаһка кайтачаксын. Ягъни үлеме якынаюына бер дәлил булып тора. Үлем якыная. Шуннан Гомар радияллаһу анһу әйтә, Мин дә ген шуны аңлыйм, ди. Ягъни бу сүрә пәйгамбәребезгә бер ягъни билге булып тора. Синең вазифаң тәмамланды, хәзер инде син Аллаһка кайтачаксың. Әйдәгез шушы сүрәгә тукталып китик. Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллахир рахманир рахим, Иза җаа насруллахи вәл фәтх. Иза җаа насруллахи, сиңа Аллаһның ярдәме килгәч, вәл фәтх, дәхи Мәккәне вә башка шәһәрләрне фәтх кылу вакыты килгәч, дип әйтә. Ягъни Аллаһның ярдәме җиңүе, чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Мәккәдә 13 ел буе бер үзе дәгъват кылды. Мәдинәгә күчкә күчкәч генә аңар җиңү килә башлады. Һәм иң олы җиңү ул Мәккәне кире ислам өммәте өчен ачу була. Чөнки Мәккәдә потларга табыналар, гыйбадәт кыла торган булалар. Шуннан пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аны ача. Фәтх дип атый. Фәтху Мәккә. Ягъни Аллаһ Тәгалә аны ача пәйгамбәребезгә. Һәм шулай ук башка төбәкләр дәген пәйгамбәребез кул астына керә башлый. Ва раайтан наса ядхулуна фи диниллахи афваҗа. Һәм адәмнәрне күрге, күргән чагында ядхулуна фи диниллахи Аллаһ Тәгаләнең дине булган ислам диненә кергәннәрен афваҗа төркем-төркем булып, ягъни Мәккә фәтх ителгәннән һич сугышсыз адәмнәр иманга килерләр дип әйтә. Мәккә ачылганнан соң кешеләр дингә килә башлыйлар. Чөнки Мәккә Гарәп ярымутравында Мәккә ул үзәк булып тора. Мәккә үзәк булып тора. Мәккә ачылып, Мәккә халкы дингә килгәч, башка кабиләләр инде бөтенесе дәген исламга керәләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 8 елны, һиҗри белән 8 елны Мәккәне ачкан булса, һиҗри белән 9 елны ул Гамул Вуфуд дип атала. Төрле кабиләләрдән делегацияләр килә башлый. Төрле кабиләләр пәйгамбәребезгә килеп, бәйгать биреп, менә без сиңа бәйгать бирәбез, иман китерәбез, дип пәйгамбәребезгә килә торган булалар, дин өйрәнә торган булалар. Шулай иттереп, төркем-төркем халык дингә килә. Бу Аллаһның вәгъдәсе һәм ул чынлап тагын шулай була. Шуннан Өченче аятта Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтә: "Фәсәббих бихамди раббика вастагфир, иннаху кана тәвваба." Бәс Раббың Аллаһ Тәгаләне барча кимчелекләрдән паклап, аңа хәмд әйт. Дәхи аннан ярлыкау сора. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә кешеләрнең тәүбәләрен ишетеп кабул кылучылардан булды дип әйтә. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә куша шушы гамәл кылырга, тәсбих әйтергә, субханаллаһ дип әйтергә. Субханаллаһ ва бихамдих дип әйтергә. Аллаһка мактау белән, тәсбихне мактау белән әйтү. Субханаллаһ ва бихамди. Ягъни Аллаһ бөтен кимчелектән пак, шулай ук Аллаһ Тәгаләгә барлык мактау дип әйтү. Вастагфирху истигъфар кылу, тәүбә итү. Истигъфар кылу. Иннәһу кана тәүваба. Чөнки Аллаһ Тәгалә тәүбәләрне кабул итүче булды. Ни өчен пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә истигъфар кылырга кыла, куша? Һәм без аны игътибар итсәгез, без намаздан намазны бетергәч, әстәгъфирулла, әстәгъфирулла, әстәгъфирулла дип әйтәбез. Я намаз укыдык, изгелек кылдык, ләкин әстәгъфирулла дип әйтәбез. Пәйгамбәребез үзенең вазифасын тәмамлаганда Аллаһ Тәгалә истигъфар кылырга куша. Шулай ук хаҗдан соң Аллаһ Тәгалә истигъфар кылырга куша. Уразада зикр итергә куша. Ягъни, ни өчен истигъфар зикре кирәк? Галимнәр болай дип әйттеләр. Чөнки кеше күпме генә камил гыйбадәт кылырга тырышса дагын, ул аны камил рәвештә башкара алмый. Шуңа күрә ул хата кимчелектән истигъфар кыла. Әстәгъфирулла дип әйтә. Әстәгъфирулла дип әйтү дигән сүз ул, ягъни я Раббым, яшер минем гөнаһларымны һәм гафу ит. Монда яшерү һәм гафу итү мәгънәсе килә. Чөнки михфар сүзе ул э, саклый торган, каплау. Михфар, мәсәлән, баш киеме, шлем инде русча әйткәндә, баш киеме кеше аның белән төрле яман э, сугыш вакытында саклана инде, башын саклый. Ягъни саклау, ягъни Аллаһ Тәгалә истигъфар кылучыны җәһәннәм утыннан саклый. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә шушы ны куша һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намазында әйтә иде. Субханак Аллаһумма бихамдик, Аллаһумма гфирли дип. Дога кыла иде. Ягъни шушы Аллаһ Тәгалә кушкан зикерне әйтә иде. Шуның өчен, шуның өчен менә без Рамазанны тамамлыйбыз. Безгә дәген шушы әйбергә игътибар итәргә кирәк. Истигъфар кылырга игътибар итәргә кирәк. Аның турында, иншалла, киләсе тапшыруда сөйләрмен. Ягъни, Рамазанны ничек итеп тәмамларга. Ягъни, истигъфар кылып, тәүбә итеп, Аллаһ Тәгаләдән гафу итеп, ягъни, киткән хаталарны кичерүне сорап, без шуңар омтылырга тиешлебез. Әйе, ул рәхмәт ае, мәгъфирәт ае. Гөнаһлар гафу ителә торган ай. Ләкин барыбер менә камиллек турында сөйләдем бит. Кимчелекләр китә, кимчелексез булмый. Шунын өчен без дәген күбрәк истигъфар кылыйк, тәүбә итик. Менә Кадер кичәләрендә дәген күбрәк истигъфар кылып, тәүбә итеп, Аллаһтан шушы кылган гыйбадәтләребезне кабул булуны сорыйк. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә барчаларыбызның тоткан изгелек тоткан уразаларыбызны, кылган изгелекләребезне кабуллардан кылса иде һәм барчаларыбызны төрле яман авырулардан сакласа иде. Субханакаллаһумма бихамдик, әшһәдү ән ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу илейк.